Hayırlı may kişileri barıгызга да. Эфирда Саба Дулкыннары телевидениесі. Исәнмесез. Бүген 16 май Җомга көн һәм Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышы. Узып баручы көннәр нинди вакыйгалары белән истә кала икән? Бу хакта хәзер сөйләрбез. Шуларның кайберләре турында кыскача танышыйк. Май илебезгә бөек җиңү китергән ай. Авылларда да сугыш каһарманнарын зурлап искә алдылар. Музейлар халык хәтерен саклый. Юлбат авылында яшәүче Илдар Сафин хуҗалыгында ерак үткәннәр бөек ватан сугышы чоры экспонатлары шул елларга алып кайта. Гаилә ил терәге. Авырлыкта да, шатлыкта да гаилә учагын нык итеп саклаучы Низамиевлар тормыш серләре белән уртаклашты. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Бөек ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтсәк тә, аның күңелле, истә калырлык мизгелләре күп булды. Әлеге тарихи вакыйганы һәр җирдә зурлап каршы алдылар. 8 майда безнең иҗат төркеме Лесхоз бистәсендә үткән җиңү көненә багышланган чарада булып кайтты. Иртәдән үк халык бәйрәм хисе белән яши. Иртәнге сәгатында мәдәният йортында авыл үзешчәннәре катнашында зур концерт башланып китте. Сәхнәдә кечкенә балалардан алып өлкән яшьтәге абый-апалар чыгыш ясый. Барысы да күңелнең иң тирән ноктасына кереп калган хәтер җебен сүтә. Җырлар җырлана, шигырьләр укыла. Концерттан соң халык үзәк мәйданга чыкты. Иң элек лесхоздагы оешма предприятиеләргә караган техника парады узды. Һәр төр техника искиткеч осталык белән бизәлгән. Һәммәсенә күңел җылысы салынган. Алар узганда фотога төшерүчеләр дә, сокланып карап торучылар да шактый иде. Ни генә дисәң дә бәйрәмнәрне үткәрүне оештыра беләләр лесхозда. Урманчылар, эшчеләр, эшмәкәрләр, хезмәткәрләр урамнан җырлап уздылар. Лесхоз үзәгендәге билгесез солдат һәйкәленә быел капиталь ремонт үткәрелде. Тирә-юньгә ям өстәп агачлар, чәчәкләр утыртылды. Урам тутырып килгән халык һәйкәл тирәсенә урнашты һәм митинг башланды. Сугыш тәмамланганнан соң 80 ел вакыт узса да, аның кан кыйгыч көннәре онытылмый. Кайтмый калган солдатларны онытырга хакыбыз юк. Этот монумент – символ благодарности и вечная дань уважения всем тем, кто сражался за свободу и защиту Родины. Пусть обновленный памятник будет местом памяти и гордости для будущего поколения. Вечная память героям. Һәйкәл каршындагы 80 саны уелган урынга һәр оешма учреждениенең вәкилләр чәчәк үсентеләре урнаштырдылар. Матур булып китте. Быелгы бәйрәмдә лесхозлылар тагын бер зур вакыйганың шаһиты булдылар. Һәйкәл янына җиңү тирәге утыртылды. Бүген монда шынап та менә бу агачны утырттык. Бу агачның тарихына килгәндә 1936 елны Сталинградта шәһәр паркында 9000 агач утыртылар. Сугыш инде монда 42-43 елларда уза Сталинградтан. Шул вакытта bütün агачлар практически үлеп бетәләр инде. Монда бит инде сугыш бик көчле була. Һәм менә 43 елның язында шушы 9000 агач içенә бер агач яшәреп китә. Бу тополь. Тирәк татарча була инде ул. Һәм бу агач инде халык саклап тора. Һәм 1993 елны бу агачка региональ күләмдә саклау объекты дип статус бирелә. Һәм ул инде дәүләт күләменнән сакланып килә. Әмма дә ләкин менә инде быел бу агач где-то 90 яшендә булырга тиеш инде. Агач бит инде бик теге мәңгелек тора алмый. Шуңа күрә аны яшәртү өчен безнең ученыйлар дип әйтик инде Воронеж научно-исследовательский институт моны яшәртү йөзеннән 2014 елдан менә бу соңгы побекларын алып, моны вегетатив рәвештә үрчетә башлыйлар. Һәм менә инде ул 2014 елда шулай регионнарга бирелеп килә. Ул җиңү тирәге дип атала, Тополь Победы. Һәм менә быел безгә аны Нижний Новгородта Парк Победыда шу торжественный рәвештә безгә тапшырдылар. Без аны монда алып кайттык. Һәм инде менә безнең җитәкчелек тарафыннан ул шушы Саба урман хуҗалыгы җирлегендә менә яңа безнең монда сугышчылар истәлегенә
һәйкәл куелган, шушында утыртылырга дигән карар кабул ителде. Һәм без ул агачны менә монда утырттык. Ул үзенең сертификаты бар аның анда, аерым бар номеры. Мин инде теләр идем, менә мондагы халык бергәләп без бу агачны саклап үстерергә тиеш. Җиңү тирәге үзенең лаеклы урынын алды. Еллар үтәр, агач гөрләп үсәр. Җиңү бәйрәме һәркемнең күңеленә якты бер уй белән кирип калды. Бу кадрларны без дискузга керә торган юл буенда төшереп алдык. Митингта катнашучылар бердәм рәвештә биредә тавын араты утырттылар. Алар арасында 7 айлык Айсаф, әнисе Айсинә Сабирҗанова белән бергә иделәр. Яшь наратлар төп алыр. Айсафлар егет булып үсәр. Урман шаулап үсәр. Җиңү бәйрәмнәре елда кабатланыр. Еллар гына тыныч булсын. Тарихны киләчәк буынга җиткерү бик тә мөһим. Бүгенге көннең кадерен белү өчен тарихны барлау, үткәннәргә кайтып килү кирәк. Бу яктан шәхси музейларның да роле бик зур. Районыбызның Юлбат авылында яшәүче Сафиннар ихатасында тарихи сәяхәт капка төбеннән үк башланып китә. Бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан биредә Илдар Фәтхулла улы сугыш ветераны булган әтисенең якты истәлегенә хәтер баннеры урнаштырган. Тулырак Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә. Юлбат авылында яшәүче Татарстанның атказанган укытучысы Илдар Сафин яшәгән йортның капкасы ерактан ук үтеп баручыларны үзенә җәлеп итә. Әтисе Бөек Ватан сугышы ветераны Фәтхулла Әхмәт Сафа улы Сафин яшәгән нигездәге истәлек тактасы. Сез безнең күңелләрдә дигән хәтер баннеры авылларда бик сирәк сакланып калган агач капканы күз явын алырлык итеп куйган. Әлеге агач капка йортның хуҗасы Илдар абый өчен бик тә кадерле истәлекле. Быелгы Ватанны саклаучылар елында ул аны гаиләнең хәтер токтасына әверелдерә. Ветеран укытучы хәзер бик зур мөмкинлекләр заманы. Бөек Ватан сугышына кагылышлы бик күп мәгълүматны сайтлардан табарга мөмкин ди. Бу минем әти төзегән капка, әти шушы нигездә яшәгән 24нче елгы ул. 47 яшендә кызганычка каршы үлеп китте инде ул. Сугыштан алган 47 яши. Менә шушындай баннер эшләтеп куйдым. Әти генә түгел монда, әни дә бар. Әнинең туганнары да бар, әтинең энеләре дә бар, туганнары да бар. Ни өчен менә шушындай микилде хәзер интернетта бик күп материаллар бар бит. Менә әти турында язган, Иман Баганага язган аның постоянный торачак. Бу баннер илеше сезнең күңелләрдә дигән. Мин аны музейга алып кирип куям. 18 яши тулуга 42нче елны сугышка китеп бара, 47нче елны гына сугыштан исән-имин кайта. Аннары инде колхозда эшли, шушында яши, менә ниндидер үземчә инде хыялланып, оныкларга калдырганы, истәлек итеп шушындай уй фикерләр белән 23 февраль көнне мәктәп коллективы һәйкәлгә истәлек виногу салырга килә бит. Менә онда аларда килгәч, без моны официаль рәвештә инде үзебезчә ачтык шушы баннерны. Сафиннар хуҗалыгының һәр адымында тарих белән очрашасың. Менә булар Бөек Ватан сугышы елларында зимене ташыган ышана. Шул чорларда авыл кешесенең, хәтта авыл баласының үзәгенә үткән Уфаллар басы. Илдар абый музейга экспонатлар китергән туганнарына, авылдашларына бик тә рәхмәтле. Ул вакытта сугыш укучысы Сәмсия апа сөйлидер, минем видеода да бар әле. Башта балалар үртек утырып бер Уфалла 100 фаланнан Уфаллар басы утын тартып алып пешәләр. Аннан соң мәктәпкә киләләр иде. Менә күз алдына китереп кара, ширек алабы такумай шашап, шушыны тартып алып төш, ниләрне төп ни булган бит сугыштан соң да Уфалла. Һәм менә бу шана, симәнә ташыганнар, Шәмәрдәннән әле шана белән дә ташыганнар. Әле хәтта кайбер очракта Шәмәрдәннән яскыны шундый мәгълүматлар сөйләп калган, күтәреп тап кайтканнар симәнәне. Менә шундый заманнар булган бит. Инде балар басы урак вакытында, башка вакытында ул шулай булган бит. Аннары менә бу күлтәләр, ниләр, әле ул узак вакытлар шулай кул хезмәте булган бит. Менә шундый яткәрләр.
Музей ишеген ачып кергәч тә Бөек Ватан сугышы тыл ветераннарына, сугыш чоры балаларына багышланган стенд каршы ала. Илдар Фәтхулович районда беренчеләрдән булып видеокамералы булуга ирешеп, һәм аның белән авыл тарихын барлауга, язуга зур өлеш кертте. Бөек Ватан сугышы ветераннарының һәрберсен сөйләтеп калдыра. Фашист концлагерларында азап шеккән авылдашлары сөйләгәннәрне дулкынланмыйча тыңлап та булмый. Хәтер мәңгелек дисәк тә, ул барыбер безнең тарафтан мәңгеләштерүгә мохтаҗ. Олар исән вакытта без районда иң беренчеләрдән булып колхоз видеокамера алып биргән иде. Менә шул видеокамерага мин аны төшереп бардым. Статуска да куйдым, авыл группасына куйдым. Алар исән вакытта һәйкәл янында колхоз председатель вакыттан айлавыз, аларны бүләкли, һәрберсен чакырып чыгарып, һәрберсен. Аларны Саба телевизионында күрсәткән иде. Алар конкурс нигезендә эшләнгән иде, 70 еллыгына. Алар мин аңар төшереп баргач, минем әле кадрлар бар иде. Без камераны 93 елны алган иде. Менә 93-тә әле ветераннар күбәялар. Хәтта минем тыл ветераннарын сөйләтеп төшергән записларым саклана. Ветераннар пленда булган ветеран берничә ветеранны сөйләткән записым саклана, ничек булган ул пленда, нинди зәхмәтләр күргән, башкалар. Менә шундый кыйммәтле нәрсәләрне колхоз видеокамера бүләк итеп, менә шушылай итеп без аларны мәңгеләштереп калдырдык. Дип әйтәм инде. Шуның өчен мин аларның күбесен беләм, әтисе сугыш ветераны бит. Шуның өчен мин алар якын, кыйммәтле, кадерле. Менә хәтта ул ветераннар турында аларда китапка керде. Юлбат авылында яшәүче, туган як тарихын өйрәнүне максат итеп куйган лаеклы ялдагы ветеран укытучы Илдар Фәтхулович бүген дә эшчәнлеген дәвам итә. Дулкын радио Сашада туган як тарихы белән таныштырып чыгышлар ясый. Музейлар темасын дәвам итәбез. Һәр ел сайын 18 май көнне Халыкара музейлар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Саба туган якны өйрәнү музееның тарихы, яңа бинадагы үзенчәлекләр һәм экспонатлар турында музей хезмәткәрләреннән белештек. Саба урта мәктәбе, хәзерге Саба гимназиясе бинасында укытучылар ярдәме белән оештырылып, 1985 елларда эшчәнлеген башлаган музей быел яңа бинада эшен дәвам итте. Киләсе сюжетка күз салыйк. Музейның тарихы, экспонатларны туплау барысы да аның беренче директоры Рәйсә Сираҗиева белән бәйле. Ул 14 ел гомерен шушы хезмәткә багышлый. Һәм аны чын-чынлап шушы музей эшенең остасы, бүтән җанын, тәнен шушы музейны оештыруга, туплауга биргән кешеләрнең берсе дип әйтәсе килә. 2020 елда проекты эшләнеп, ремонт эшләре башланган музей бинасы 2025 елның 19 февралендә үз ишекләрен ачты. Шул көннән алып үзенең туган ягы тарих белән кызыксынучылар музейга агыла башлый. Без килгән көнне дә мәктәп укучылары өчен экскурсия оештырылган иде. Алар һәрбер экспонатны зур кызыксыну белән күзәтте. Музей ачылган көннәрдә безнең бик күп булды инде сабалылар үзләре бу бинада банк вакытта эшләгән кешеләр бик кызыксынып килделәр. Укытучылар коллективлары һәм иң сөендергәне дип әйтик инде, иң шаккаттырганы эшче коллективлар. Алар чын-чынлап Саба районында, Сабаның үзәгендә яңа музей ачылу белән горурланып, шушы бинаны карарга, гомумән музейны карарга дип килделәр бик күпләп. Инде менә хәзер әкрен генә безнең музеебыз турында күрше-тирә районнарда ишеттеләр, шулай бит Теләче, Күкмара районыннан килгән, Балтач районыннан килгән кунакларыбыз бар. Казаннан кунакка кайткан һәр вакытта да безнең райондашларыбыз, аларга кайткан кунаклар ишетеп шушында керәләр инде. Әле менә узган атнада гына Үзбәкстаннан кунакка кайткан кешеләр инде Саба яклары белән бәйле инде аларның үткәннәре, шуңа да алар үзләренең тарихи үткәнен эзләп, тарихи буыннарның чылбырын эзләп, нинди дә булса бер теге таныш булган, якын булган экспонатларны эзләп киләләр инде. Алар килгәннәр иде. Гомумән районга килгән һәр кунак безнең музеебыз кунагы булмыйча китми. Төркиядән килгән кунаклар булды безнең. Казаннан шулай киләләр инде төрле районнардан. Һәр берсе дә музейда кунак булып китә.
Быел Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтү уңаеннан вакытлыча күргәзмәләр залында герой якташларыбызга багышланган күргәзмә каршы ала. Әтүрдә Тимершык авылында яшәп иҗат итүче Марат Габдрахмановның 60 яшьлек юбилее уңаеннан картиналар күргәзмәсе оештырылган. Саба туган якны өйрәнү музеена килеп, районның үткәненә кайтырга, бүгенгесен күзәтергә һәм хәтта киләчәген дә күрергә мөмкин. Моның өчен махсус бүлмә булдырылган. Вакыт машинасына утырып киләчәккә кадәр сәяхәт итәргә мөмкин. Гомумән, мондый форматтагы заманча технологияләрне кулланып эшләнгән музей Татарстанда бердән-бер. Киләчәк бүлмәсендәге видеофильм Саба гимназиясе укучыларының иншаларына таянып эшләнгән. Ул 5D эффекты белән күрсәтелә. Чыннан да 3200-дән артык экспонатны үзенә сыйдырган музейда олылар өчен генә түгел, балалар өчен дә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Татар халкының милли бизәкләрен үзендә чагылдырган иммерсив бүлмә дә кечкенә буынны үзенә җәлеп итә. Күп функциялы бүлмәдә туган якны өйрәнүче өлкәннәр белән әңгәмәләр, балалар өчен остаханәләр үткәрелә. Киләчәктә биредә музей дәресләре оештыруда планлаштырыла. Безнең өлкәннәр белән һаман да элемтәне тотар өчен, алардан алган тәҗрибәне яшь буынга җиткерер өчен, гомумән яшь буында үзебезнең Саба районы, аның тарихына, бүгенгесенә, киләчәгенә горурлану хисләре уяту, гомумән туган якны ярату хисләре уятыр өчен биредә бик күп эш эшләнелгән. Безнең менә иммерсив бүлмә дибез инде, без аны анда без татар халкының милли бизәкләрен өйдә бизәүдә кулланылган бит инде капкаларда, карнизләрдә, читекләрдә менә шушы бизәкләрне балаларга аңлатабыз һәм аңлатып кына калмыйча, алар аны үзләренә якын булган телдә, без бик инде планшетларда, телефоннарда аларга ул якын шулай бит, менә шушы телдә аңлатып, алар үзләре үк шуны буяп та карый алалар. Стеналар җанландырылган, гомумән барысы да бик заманча, нәкъ менә яшь буынны мавыктырыр, кызыктырыр өчен эшләнелгән. Тарихи яктан иң кыйммәтле экспонат булып мамонт сөякләре тора. 2001 елда профессор, тарихчы, археолог Альберт Бурханов экспедициясе нәтиҗәсендә табылган археологик казылмалар да бик зур кыйммәткә ия. Татарстан Республикасы рәисенә тапшырылган бүләкләрнең дә музейның бер почмагында үз урынын алып торуы зур дәрәҗә дип саный музей хезмәткәрләре. Нәкъ менә алар ярдәмендә, алар нәтиҗәсендә без Саба, байлар Сабасының тарихын, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорына ук барып тоташканын беләбез. Музей һәр даим яңа экспонатлар белән баетылып тора. Хезмәткәрләр бүгенге көндә бәйрәмнәре уңаеннан музейда төн проектын тормышка ашыру өстендә эшлиләр. Музейлар халык хәтере көзгесе ул. Шуңа да бирегә экскурсиялар оештыручылар тарихны барлап, үткәнне онытмыйча, киләчәк буыннарны да шушы хәтер көзгесеннән карарга дәшә. Одна информацион программасында махсус хәрби операция геройлары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Байлар Сабасыннан 5 бала әтисе Илдус Рафиков 2022 елда контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Гаиләсенә бу хакта юлга чыгарга бер көн калагына хәбәр итә. Вирус позывное белән хезмәт иткән хәрби 2 тапкыр нык яралана, бармакларын югалта, госпитальләрдә ята. 2024 елның 14 февралендә сәламәтлеге буенча туган якларына кайта. Иптәшен яралды килеш ташлап калдырмаганы, ярдәм иткәне өчен, батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Мен киттім Тамбов арқылы. Тамбовта бір ай бойы үйрену базаларында болдық, үйрендік. Анда инде сразу сені определяйдер, неге екен специальностьқа. Башта инде мені қойғанлары командир минометный расчеты. Мен тіш врачы болаш, меңа врачепны ярақ, көбірек шынды ярақ нәрсе болмаймы сондай еш, командир инде сан инструктор минометный расчеты етіріп қойды. Ол кеште бірді рахат ішті өл, ол яраланған кішілеріне ең бірінші сразу оказание первой медицинской помощи, қонны тоқтату, бәйлеу, бик көп нелері. Анда да хайран үйренесі болды. Ол енді оған түсігіне түгіл, анда екінші бітінней, ол
ең бірінші остановка кровотечения. Ол әйтек аяқсыз, қолсыз қалғандарына ең бірінші қанын тоқтатып, аны шол зонадан тезген алып шығу яғы. 12-ші июнь күні, Конституция күнін 23-ші елда бірінші ранение алдым. Ол командир расчеты өлді, оқырақлік ярдам қолын созып қарғаннан соң да болмады. Командир расчеты менің қолда өлді енді. Екінші иптеш ансының қолын сүйек үзгені, аңа шкотлар қойып, өзімнің обезболны қозадым енді. Хотя har kişinin өзінің обезболы бар. Сен өзіңнігін менің общий әйбір астында ішіліп, шол снаряд шарлағаннан соң, ана астында қалды. Менің өзімдікі гіне бар. Ол обезболны аңа қозадым. Өзімдікі турында ойлаған болмады. Ол жігіт болған күнде баш келеді тұра. Исән әйбет. Ол командир расчеты менің қолда өлдендіміз күн. Шолай жазылған болғандар. Әлі шол кеш 5-6 километр ояқ менің бедроның касательный ранение, осколочное ранение. Шол кеш ояқны үстіреп 5-6 километр шықтым. Анда соң шуннан соң эвакуационный машина шунда халікіне келе аладыр. Шуннан келіп госпитальға апарып, анда перевязкалар жасап, где-то бір ай тиресі госпитальде яттым. Ondan шыққаш енді госпитальдан шыққаш яңадан шол өз вазифаларыма өтерге өттей башладым енді. Ondan соң бір уақытны минометкада енді кіші жетмей башлағаш командир сенде минометчикта боласың келмеймі демейтім бәйді. Сразу ikisini бірге алып бармын демейтім. Шолай тұрып мен ondan соң кері номер минометного расчета болдым. Шолай тұрып шешли әйтік, аннан екінші ранение алдым. Ансы енді бәк күшліе, бек қоты кассета келіп түшіп, кассет шаллау, бек қоты осколочное ранение, ояқта yüzlep осколка бар, ояқта, башта, бүтін гәудеде. Мәнсі 13 октябрда, 23 елда. Анда соң енді хайраңына почти 2 ай госпитальда яттым анда. Башта енді Горловканың 2 госпитальда яттым. Первый башта біріншісінде, аннан екінші Горловский городская больницада, анда соң енді жіберлер алып кеттілер Ростовта, Ростовның госпиталінде, Ростовтан соң Батайскіда, анда соң енді шол 4 февральда 24 елда по состоянию здоровья қайтып кеттім енді мен. Құдай қошап, главный исән сау қайта алдық енді. Ол біріншісі нейді, анда білмем нешік исән қалғанбыз. Ол фактически шотлаған жеріннің 1 метр қайда шотлады. Фактически ол күніне мен өлерге тиешкемді. Бармақлар шонда үзілді. Олардың енді тігі госпитальда уянып кеткеш өзіме қарим бармақ, алар 5 забинтованы қарим менің көздерге дәлік, кәне көз башта медсестрадан уянып кеткеш медсестрадан сұра метім білеменде примерно бармақлар кескендердер енді деп метім
неше бармак yok. Олай да көрмеймін дей. Шол расстраивать етмесін үшін. Анда соң енді повязканы снимать кеш, қарайым бір қолмақы есен өлі бармақлар орны тұра, екіншісінде 2 бармақ yok. Yürekler әрней, нете бір яққа қарасам. Бір қолсыз кіші, екінші яқты аяқсыз, палатада ең жеңілі мен айтам. Сен де мен айтам бармақ деп отырасың, мен де мен айтам кішілер еш кінай жігітлер, аяқсыз, қолсыз. 4-ші класс қызы yazған хат ексе де, ол қоңы батқан енді, анда соң шонда госпитальда кіседе қолып, аны шығарғат қаннардыр енді. Жігітлерге главный исән сау қойтарға, олардың бүтінісін әтиәнелері, иптәшлері, балалары бүтінісі күтіп тұра. Татарстанда контракт белән хезмәт итү буенча Африка корпусына хәрбиләр туплау дәвам итә. Алдагы сюжет шул хакта. Татарстанда Африка корпусына Россия Федерациясы кораллы көчләре составында Россия Федерациясы шикләрендә бурычларны үтәүче подразделениены җыю дәвам итә. Сойлап алу пунктлары Казанда һәм Чаллыда гына ачылган. Хәзер корпуска керергә теләүчеләргә якынча сойлап алу узу өчен әлеге шәһәрләргә бару мәҗбүри түгел. Беренче адымны өйдән чыкмыйча ясарга була. Моның өчен махсус сайт булдырылган. Анда корпуска керергә теләүчеләр өчен таләпләр, хезмәт шартлары, ташламалар һәм түләүләр, ярдәм чаралары турында тулы мәгълүмат бирелгән. Сайтта нинди белгечләр кирәклеген, хәрби хезмәткәрләрнең командировкаларга ничек әзерләнәчәген белергә мөмкин. Иң киң таралган сорауларга да җаваплар бар. Шунда ук онлайн консультация алырга һәм әңгәмәгә язылырга мөмкин. Африка корпусында контракт буенча хезмәт итү өчен акча махсус хәрби операциядә катнашучылар түләүләре белән чагыштырырлык, контракт төзегән хәрби хезмәткәрләргә бер тапкыр 2,5 миллион сум түләнә. Командировкада айлык акчалата түләү 230 мең сумнан башлана. Кандидатларга булган төп таләпләр һәм башка тулы мәгълүматны хәзер экраннардан күренүче кайнар элемтә телефоны аша яисә сайттан алырга мөмкин. 15 майда халыкара гаилә көне билгеләп үтелде. Гаилә кечкенә генә бер дәүләт һәм аның ныклы нигезле булуы җәмгыять ныклыгына китерә. Шуңа да гаиләне ил терәге дип тә әйтәләр. Ә илебез терәге булырдай гаиләләребез бик күп. Алар матур тормыш корып, илгә көнгә хезмәт итәрдәй асыл уллар, кызлар үстереп, үрнәк булып гомер итәләр. Бүген без сезгә шундый гаиләләрнең берсе, районыбызның Искемишән авылында яшәүче Низамиевлар турында сөйләрбез. Гыйлемхан абый белән Илмира апа чын хезмәт кешеләре, тормышларын хәләл хезмәт белән булдырган, йорт җирләрен үз куллары белән төзегән нык рухлы гаилә. Алны-ялны белмәдек. Эштән кайтып кермәдек ди алар икесе бер авыздан. Гаилә корып, бер сукмактан атлап баруларына 42 ел. Икесе дә бер авылдан, Искемишәннән, күршеләр генә булып яшәгәннәр. Кавышуга да кечкенәдән бер-берсенең күз алдында булулары үсә төшкәч инде ике арада мәхәббәт хисе чәчәккә бөреләнү сәбәп булган. 83 елны тормыш кордык инде без, гаилә кордык һәм белән инде бергә. Хәзер 42 ел яшибез. Аллага шөкер. Бу безнең инде башта без колхоз өенә чыктык име. Аннары шу колхоз өеннән соң инде мен шушы өенне салып чыктык. 10нчы елны име? 2010да шушы өенне салып чыктык. Тырышып, тырмашып, Аллага шөкер тормышлар, Аллага шөкер. Кайнаналы йортка төштеңме? Юк, без нитмәдек, туры без нигә чыктык. Үй алып үзебез сатып алып. Нигә чыктык үзебез теге. Бергә яшәмәдек дип әйтәм инде. Ну күрше яшәдек инде барыбер. İkimizin kazanı bilen işlenler. Илмира апа 10 балалы, Гыйлемхан абый 7 балалы гаиләләрдә үскәннәр. Үзләре исә 2 улга һәм 1 кызга гомер биргәннәр. Балаларын гаилә кыйммәтләрен аңлатып, тормышның, туганнарының кадерен белергә өйрәтеп, хезмәтне, кешеләрне сөяргә кирәклеген төшендереп тәрбияләгәннәр. Шуңа да балаларының игелекләрен күреп, оныкларына сөенеп, бүген гомер йомгакларын сүтәләр. Илнар, Илүзә һәм Динар аларның төп таянычлары. 3 бала үстердек индеме, 2 малай, 1 кыз. Олысы Сыбуда индеме, уртанчы кызым шушы авылда. Тормыш итәләр. 3 малайлары бар, 4нчесенә кайтарга әзерләнәләр, Алла бирсә, бусы кыз булачак. Шанып торабыз инде. Төпчегебез Күкмарада инде. Үз йортларын салып чыктылар, шайтып торалар. Аллага шөкер.
Менә алар да 3-нче сынып кайттылар. Балалар үскәннәр үзләре күрделәр. Ашарга да әзерләп куя торганнары име. Кыз инде, малайлар инде шул итересендә суда ташыйсы бит әле пичкә дә ягасы, кулларына керәләр инде, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Балалар тырыш булдылар. Хезмәт юлларын Низамиевлар ул елларга хас булганча бик яшьли башлый. Илмира патерликчелектә, ә Гыйлемхан абый игенчелектә олы хезмәт куя. Берсенең эш стажы 39, икенчесенеке 47 ел. Икесе дә җитәкчеләр тарафыннан да хөрмәтләнә. Гаилә башлыгы үз вакытында Сабан батыры, үз һөнәренең остасы булган кеше. Ә Илмира апа хезмәте өчен республиканың иң югары дәүләт бүләгенә лаек булган. Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исемен ала ул. 8 бетергә башта сарык фирмасына төштем. Анда 2 ел эшләдем дә, аннары Сабага баллиста эшләдем әле. Ничә 1-2 ел булгандыр. Аннары әниә оттадыр инде безнең. Әниә откач кайтырга туры килде инде. Ана та фирма. Сыер саудым 39 ел. Фирмада эшләдем, алдан тракторда эшләдем. Бүген тук деген трактор белән үзем фирмада мал карадык. Аткыры шималлар үстерүдә эшләдем мин. 6 кеше без эшләдек шунда бер фирмада. 8 ел тирәс эшләп. Эшләдем баянда. Аннан соң колхозга чыктым инде кырсалыкка. Гыйлемхан абый лаеклы ялга чыккач та трактор иярләүдән туктамый, колхозга булыша. Хәзердә барып хезмәттәшләренең хәлен белеп кайтам ди. Иртә баштан маллар карап бетергәч, бер парк тирәләргә йөреп кайтам. 1 сагать ярым шамасы йөреп кайтам кайватта. Иптәшләр белән бергә эшләгән механизаторлар кызыксындыра. Алар белән сөйләшеп, шунда күңел итеп яңалыклар белешеп кайтабыз инде. Барыбер күңел тарта инде шулаймы? Тарта, бар бергә эшләгән бит инде. Җегетләр дигән әйдә чыкмыйсыңмы, кәлип торалар, Аллаһка шөкер. Зәйкәнә өйдә тормыйбыз без. Зиләк зиябыз, үлән зиябыз төрлесеннән. Бөтен эш шул безнең чыгып китәбез дә икәү әйләнеп кайтабыз. Бер көндә иртә баштан чыгып китәбез, абытлар әйләнеп кайтабыз инде без. Үләннең төрлесеннән зиеп китерәбез. Ул зиләктән кайтып та кермибез инде. Илмира апа исә кул эшенә бик оста. Буш вакытларын, кышкы кичләрен кулына бәйләм тотып үткәрә. Һәм менә шундый матур да, кирәкле дә әйберләр тудыра. Менә бурасындагын үзем бәйләдем. Менә утырам инде шунда, эш югында. Кул эшләре яратасыз инде? Кул эшләрен ярата. Кыш көннәре бәйлисезме күбрәк? Ничек, әллә көн саен менә шулай бер алып утырасызмы кулга? Кыш көннәре инде күбрәк, җәйкәне бит инде вакыт юк. Әйе. Җәйкәне. Вакыт эш белән үтә. Бакчада носкилер дә бәйлим әле. Аларны да утырам, үткәрергә кирәк бит көнне. Менә озын итеп эскәмиягә дә бәйлим инде, теге кунаклар килгәндә эскәмиягә җәеп куярга җайлы. Япмай, шундый япмалар. Баулар белән бәйләп куята, инде астана кузгалмый, төшми. Җайлы була. Менә шулай эшләгән елларын күңелле итеп искә алып, бүгенге көннәрен файдалы итеп үткәреп яши Низамиевлар. Әмма йөрәкләрендә зур сагыш аларның. Олы уллары Илнар хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә илебезне саклый. Түземсезлек белән сугыш бетүен һәм кадерле улларының әйләнеп үзләре янына кайтуын көтә әти белән әни. Полк командирыннан хезмәте өчен рәхмәт хаты, за ратную доблесть, за укрепление боевого содружества дигән медальләр белән дә бүләкләнгән Илнар. Олулыбыз инде СВОда 22 елның 23 октябрендә киткән иде. Бүгенге көндә шунда инде бер 3 тапкыр ялга да кайтып китте, үзе ялларга да кайтаралар инде. Исән сау булсыннар да инде, исән сау кайтсыннар Ходаем. Хирсон ягында. Булышып тора инде, менә ялга кайтканда инде шул бер кайтканында түбәне яптырды инде, түбәне урыштырды. Бу кайтканында менә материалларын алып китте дә инде. Аннары шул эшләтергә кешеләрен табып, шулай иттереп китте. Үйләрен тышладык, Аллаһка шөкер. Посылкалар җибәргәләп торабыз инде сораганда, бу ел барганнары кирәкми диде инде. Шул бу кирәк вакытында җибәргәләп торабыз инде. Кел барып торалар яннарына. Әлегенә барып кайттылар әлниләр, мингәрләр, исән сау булсыннар инде. Илмира апа махсус хәрби операциядә булучыларга ярдәм итүдә катнашучы иң актив волонтерда. Волонтерлар инде без үзебез кирәк вакытта ситкалар үрәбез инде, шелтәләр үрәбез, токмачлар кисәбез инде, шундый эшләргә йөрибез, әйберләр тутырырга. Йөрибез инде, әйе булышырга тырышабыз әзрәк, мөмкинчелек булганда. Ситканы бак күрдек инде. Клубка йөреп, клубта үрдек.
Тормышлары гел хезмәттә узган Низамиевларның хәзерге көне дә хезмәттән аерылгысыз. Тик торырга яратмыйбыз, хәрәкәттә булырга тырышабыз диләр алар. Һәм тату гаилә булып яшәүнең дә үз серен беләләр. Бер-береңне санап, шулай итеп торсаң гына. Берең иткәндә икенчесен юл куеп, шулай итмәсәң булмый, тормышны алып барып булмый. Мин үзем сабыррак, бу кызурак безнең. Индәшми калу ягын карыйм. Шулай итмәсәң булмый, алып барып. Аллаһка шөкер, шулай итеп калган гомеребездә шулай итеп бергә яшәргә язсын, я Рабби Ходаем. Балалар исән сау кайтып, еллар тынычланып, Ходаем бер Аллам шулай итеп бергә яшәргә язсын инде. Игелекләрен күргә язсын, исән сау булсыннар. Йорт җирләрендә һәр нәрсәдә үз урынында. Абзарда мал туары, ояда чебешләре тыныч кына җим чиртә. Ишек алды уртак тырышлык белән булдырылган гүзәллек бакчасы. Тиздән алар матур чәчәкләргә күмелеп, Гыйлемхан абый белән Илмир апаның сөю бакчасына әвереләчәк. Бер-берсенә булган мәхәббәте һәм хөрмәт хисе җуелмаган. Киләчәккә дә ышанычлары ныклы дигән сүз. Геройларыбыз тигезлектә матур яшәсеннәр. Йөзләре гел шулай бәхеттән балкып торсын. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе эшли башлауга 15 майда 25 ел тулды. Массакүләм мәгълүмат чарасының тарихына күз салсак, ул 2000 елның 15 майында Саба районы хакимияте башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов карары белән төзелә. Һәм бүгенге көнгә кадәр халыкка игелекле хезмәт итүен, рухи азык бирүен дәвам итә. Бүген телерадиокомпания нинди сулыш кичереп яши? Алдагы язмабыз шул хакта булыр. 25 ел. Күп тә түгел, аз да түгел. Әмма шушы еллар дәверендә Саба дулкыннары телевидениесында һәм Дулкын радиосында төрле кызыклы проектлар тормышка ашырылды. Төрледән-төрле бәйге конкурслар оештырылды һәм бүген дә бу эш дәвам итә. Район күләмендә үткәрелгән бер генә чарадан да телерадиокомпания журналистлары читтә калмый. Һәрбер мәгълүмат телевидение һәм радио тапшыруларда яктыртылып тора. Бүгенге көндә оешманың алыштыргысы җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре журналист Әлфия Мөбәрәкова. Ул Саба дулкыннары белән менә инде 18 ел идарә итә. Үзенең гомерен тулысы белән журналистикага багышлаган. Телерадиокомпания аның тормышы, кәне һәм бүгенгесе. Бүген бездә зур бәйрәм, зур шатлык, зур тантана. Әлбәттә, телерадиокомпанияның 25 еллык тарихы хакында озаклап, зурлап сөйләргә була. Бер генә интервьюда я булмаса бер генә чыгыштан сөйләп бетергә мөмкин түгел. Аның шактый зур тарихы бар. Беренче көннәрдә налып, бүгенге көнгә хәтле эшләгән һәр кемгә бик зур рәхмәт җиткерәм. Һәрберсе район халкына матур тапшырулар, матур телевидение тапшырулары әзерләделәр, сюжетлар әзерләп җиткерделәр һәм халык аларны бик яратып карады. Бүген инде компаниядә иң курыч кешеләр генә калды дияр идем. Чөнки журналистикада эшләү ул бик зур белем, сәләт, энергия һәм түземлек сорый. Шушылардан башка журналистикада эшләп булмый. Бүгенге көндә безнең коллективта 12 кеше эшли. Без Татмедиа карамагында эшлибез. Шул ук вакытта безнең икенче канатыбыз ул Саба муниципаль районы. Без ике җитәкчелек белән дә бик тыгыз элемтәдә матур гына фикерләшеп, халыкка игелекле хезмәт итәбез. Атнага 52 исемдәге тапшыруларыбыз, сәхифәләребез, радио тапшыруларыбыз да чыга. Мәктәпләр белән бик тыгыз элемтәдә хезмәт итәбез. Безнең оешма учреждение предприятиеләрдә яхшы матур гаиләләр инде телевидение тапшыруларында, радио тапшыруларында әллә ничә тапкыр сөйләнделәр. Әмма шулай булса да, безнең әле һаман да багажыбыз зур, тапшыруларыбызга темаларыбыз күп. Без көн саен юлда, хәрәкәттә, без журналистикадан тыш мәдәният хезмәте дә күрсәтәбез халыкка. Авылларга барып, радио тыңлаучыларыбыз белән очрашулар үткәрәбез. Аннан соң республика күләмендә грандиоз кабак бәйрәмнәре үткәрәбез. Менә быел 22нче тапкыр үткәрергә әзерләнәбез. Быел инде без республиканың төрле төбәкләрендә, шәһәрләрендә, калаларда, салаларда кабак бәйрәмнәре үткәреп йөрдек. Үзебезнең брендны Саба дулкыннары, Саба районының шушы бәйрәмен башкаларга да күрсәтәсебез килә. Һәммәсенә дә саулык, сәламәтлек, озын гомер, бәрәкәтле мул тормыш һәм эфир киңлекләрендә бергә булыйк дип теләп калам.
Телевидение бүгенге көндә IP телевидение аша Саба һәм башка күрше тирә районнарда Киров өлкәсендә үз тапшыруларын күрсәтә. Атнаның 2 көнендә үзебезнең журналистлар әзерләгән тематик тапшырулар, яңалыклар белән таныштырып баручы Атна информацион программасы тамашачыларыбызга тәкъдим ителә. Матди техник базабызда мөмкин кадәр байытылып тора. Бу исә тамашачыларга сыйфатлы тапшырулар әзерләүдә зур роль уйный. Шулай ук авыл районында телевидениеның тагын бер зур өстенлеге ул туры эфирда төрле күләмле чараларны күрсәтә алу мөмкинлеге. Оператор һәм монтажлаучы егетләрнең осталыгыннан бүген телевизион эфирның зәвыклыгы җәлеп итүчәнлеге тора. Бүген бу эшне инженер Разил Нигъматов, телеоператор Ирек Солтанов башкара. Телерадио компанияның тагын бер канаты ул радио. Дулкын радиосы 2018 елның май аеннан тәүлек дәвамында туры эфирда сөйләүче, җырлар яңгыратучы радио булып эшли. Аңа кадәр Саба дулкыннары радиосы буларак эфирда яңгырады. Ул вакытта 10 сәгать дәвамында шулай ук туры эфирда журналистлар тапшырулар алып барды. Ирак тарихына күз салсак, беренче радио эфир 2001 елның 8 июнендә була. Телевидение һәм радио икесе 2 бүлек булып барса да, биредә эш бер бүтән итеп алып барыла. Журналистлар Гөлшат Галиәкбәрова, Гөлназ Гатауллина, Альмира Мәүлетова телевидение өчен яңалыклар әзерләүне дә, радио тапшырулар алып баруны да үзлексез тәэмин итәләр. Илдус Әхмәтгалиев радионың алыштыргысыз тавыш режиссеры. Без аны радионың йөрәге дибез. Чөнки 24 сәгать дәвамында җырларның үзлексез яңгырап торуы, тапшыруларның, реклама белдерүләрнең матур бизәлеш белән эфирга җиткерелүе нәкъ менә аның осталыгыннан тора. Иң мөһиме хезмәт урынында ул үз ара аңлашу, бер-береңә ярдәм итү, дустана мөнәсәбәт һәм тынычлык зур иҗади уңышларга китерә. Телерадио компанияның туган көне юбилее уңаеннан район җитәкчелегеннән дә котлаулар кабул иттек. Рөхсәт итегез, шушындый матур көн 15 май Саба районында, Саба муниципаль районында Саба дулкыннары телерадио компаниясы барлыкка килгәне белән тәбрик итәргә. Менә монда Әлфия Галимҗанны, беренче коллегаларыбыз инде шушы телерадио компанияның төбеннән, тамырыннан бирле эшлиләр. Инде шушы елны 25 еллык бергә үттегез. Инде телерадио компанияның тормышы сезнең хезмәт тормышыгыз белән тигезлек билгесе куярга була. Мондый традициялар, мондый гореф-гадәтләр нинди генә оешмага килсәк тә алар бик кадерле, аларны бик саклап кына, бик сак кына эш итәргә кирәк, аларны югалтырга ярамый. Нинди файдалы, нинди позитив моментлар бар, бөтенесен дә саклап тотырга кирәк һәм шуннан шуңа аркаланып, терәк булып, шуннан бии башларга, шуның белән эшли башларга кирәк. Район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов һәм аның командасы кул астында эшләүебез безне яңа биеклекләргә рухландыра. Хезмәткәрләребездә һәр вакыт иҗат ялкыны дөрләп торсын. Атна информацион программасында бүген менә шундый яңалык хәбәрләр иде. Кичләрегез, ялларыгыз файдалы һәм тыныч үтсен. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яклап һәм саклап яшик. Алда реклама чыгарылышы урын алыр, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.